приветствую вас на августовских педагогических совещаниях. Прежде всего, хочу выразить вам огромную благодарность за усердный, кропотливый труд и неравнодушное отношение к делу. Способных учеников и ярких успехов в нелегком, но таком важном труде воспитания человека. Спасибо за внимание. Hürmetli o'qituvchilar ham ustozlar, ruxsat etingiz, fursatdan foydalanib dinledik sizni barimizni da yaqinlashib kelgan yangi o'quv yili bilan tabrik etishiga, hamda o'zining qo'y narsalarini yetkazishga Tatariston Respublikasi Ma'rifat va fan ministri Qadirov Isoqlar rayoni ismidan. Hamda oldagi yangi o'quv yilidan sizga eng muhimi sog'lik, salomatlik, oilangiz tinchlig'inglik, hamda ijodiy o'ng'ishlar tilab, ma'qul etib ishlaringizni ishlanib qolamiz. Пролетели студенческие годы, и вот сегодня мы, выпускники вузов, получили диплом о высшем педагогическом образовании, стали молодыми специалистами образовательных учреждений. Именно сегодня мы вливаемся в большой педагогический коллектив Тюрячинского района. Авыл хуҗалыгының башкасымы, без һәр кешене күрергә тиешбез, алар үз вакытында үз бүләкләрен алырга тиешләр. Аның өчен бөтен җирлек бар. Безнең районда эш сөя торган, хезмәт сөя торган, булган кеше яши. Грантлар бик күп. Күбесен белмибез. Укырга йөренәбезме? Я булмаса документ тутырга йөренәбез. Аларның җирлек идарәсе бу яктан ул менә федераль дигән конкурска керде. Бәлки узарлар бу катнашырга кирәк ишектә булса. Беренчесен үзебез икенчесендә шомарасын яза бара-бара. Грантлар бик күп. Һәм аларда актив катнашырга кирәк.